Да, ақша қолмаған битеймін да. Кредитті менің почти 5 мың. Кімнен оқша отырғайлы? Так, кім? Тәлі обайға шолтыратып қорайым әлі мен. Оңырда болмай тұрмас. Алло, Алмаз, привет. Салам. Хәлләр нешек? Барамы? Ничего, нормально. Ой, знаешь, менің сеңа просьба бар ені зор. Сеңа, пожалуйста, оқша беріп тұра алмасым екен. Кредит төлерге оқша жетмей. Yok, мен қалам болсын әлі ақша. Yok. Ладно. Давай, пока, созвонимся, пока. Зараза болса да бермесең сен жмот. Ой, кімде боларға может бұл ақша. Тоқтайлы, әне де болса әне бермей қолмасу. Алло, әне, исәнмі саумы? Әйбәт, хәлләр, Аллаға шүкер. Үзегез ничек? Безнеке дә әйбәт инде шул бер көйе. Әне, қаралы, сиңа просьба бар ем. Оқшаң болса миңа беріп тұра алмассың мекен? Минем үземдә юк инде дә, эзләп карармын, яме? Эзләп карармын да, шылтыратырмын мин сиңа. Яме, кызым? Ярар, кызым, ярар. Алло, улым? Аяни. Ничек хәлләрең? Ничего, нормально, Аллаға шүкір. Улым, каралы, сиңа бер сорагым бар иде. Минем акшам җитеп бетмәй, дару алырга. Акча кирәк иде бераз. Күпме кирәк иде соң? Бер 10 мең инде. Ладно, хәзер. Улым, рәхмәт, рәхмәт инде. Мин сиңа возможность булгач кайтарырмын, улым? Беріп тұрмасыңа болайын, әне. Кирәкме? Сен былай біз қойтқан сайын әйберлер кеп жібересің. Ярар. Рәхмәт, улым, ярар. Рәхмәт яусын. Килингә сәлам дин. Ярар. Исән сау, улым, исән сау. Ладно, күсәм. Давай. Кызым, кызым, булды, таптым, кызым. Картыңа җибәрермен, җәме? Картыңа җибәрермен, Кызым, мин бит инде әҗәткә алдым, яме? Кайтарырсың инде, җәме? Возможностьтан килеп чыккач. Ярар, кызым, ярар. Ярар, кызым, ату. Картыңа җибәрермен, яме? Давай, кызым, исән сау.